COVID-19 сәламәтлеккә куркынычлы йогышның яңа төр штаммнары барлыкка килә. Мондый шартларда медицина хезмәткәрләренә дә чиргә каршы тору өчен янәдән прививка ясату мәҗбүри. Чаллының кичәйтелгән режимда эшләүче 5-нче шәһәр хастаханәсе хезмәткәрләре дә әлеге процедураны уңышлы узды. 5-нче шәһәр хастаханәсе хезмәткәре Илнара Хуҗина да ревакцинация узган. Әтиәнисендә кабат прививка ясатырга алып килгән. Әнисе укытучы булып эшли. Димәк, аңа да кабат прививка ясату мәҗбүри. С 5 по 11 я преподаю. Конечно, невольно задумываешься. Укытучы ковидтан прививка ясатырга тиеш, чөнки күп кешеләр белән элемтәдә эшләргә туры килә. Беренче чиратта үз сәламәтлегең турында кайгыртырга кирәк дип саныйм. Коллектив иммунитет формалаштыруда да аның әһәмияте зур. Балалар сәламәтлеген кайгыртуда да алгы планда булырга тиеш дип саныйм. 5-нче шәһәр хастаханәсенә кабат прививка ясатуны сорап табиб-реаниматолог Галина Соловьеваның кызы да мөрәҗәгать иткән. Светлана медицина хезмәткәре үз вакытында ревакцинация үтәргә булган. Өстәвенә беренче прививканы да яхшы кичергән. После того, как я сделала себе прививку, Мин прививка ясатканнан соң 3 көн узды. Тән температурасы югары күтәрелмәде. Җиңел кичердем. Ашыгыч ярдәм сорап табибларга мөрәҗәгать итәргә дә туры килмәде. Коронавирус белән хәл киеренке кала. Өстәвенә илдә тагын бер яңа штамм омикрон теркәлү очраклары бар. Больные поступают. Безгә табибларга даими рәвештә авырулар белән элемтәдә булырга туры килә. Башта диагноз куйганчы нәрсә белән авыруларын белмибез бит. Шуңа күрә сәламәтлеккә карата игътибарлы, сак булырга, вирус таралуга юл куймаска кирәк. До вакцинации я исследовала. Табиб буларак бу вакцинаның ни дәрәҗәдә файдалы булуы белән алдан ук кызыксындым. Чөнки миндә антитәнчекләр юк иде. Ковид белән авырмадым да, кабат вакцина ясатырга булдым. Табиблар сертификат ел дәвамында гамәлдә булса да, ковидтан 6 ай сайын прививка ясатырга киңәш итә. Чөнки төрле кешедә антитәнчекләр дәрәҗәсе төрлечә, шуны да онытырга ярамый. Лилия Гатина, Татарстан яңалыклары, Чаллы.